Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuhu. Bugun yangi harfni olamiz. Ул harfning ismi Shin. Bu harf yumshoq ovoz. Uni yozib qo'yarga kerak bo'la. Yumshoq ovoz. Agar alif harfi bizning mana shulay yoziladigan bo'lsa, masalan, mim harflari mana shulay yo'lning ust kelishida, shin harfi bizning shulay uq yo'lning ust kelishida yozilacak. Mana shulay ул bizning tatar sh harfine o'xshagan ул. Fakat mana shunday bizagi bo'lacak һәм 3 nuqtasi bo'la. Шулай да килә ул. Өч nuqtasi була. Һәм менә шулай да килә ул. Без бөтен хәрефләрне өйрәнеп бетергәннән соң, сүзнең башында, уртасында ничек языла, иншаллах, мин күрсәтермен. Авырайтмас өчен мин аларны өйрәткән вакытта, хәрефне өйрәткән вакытта бирмим. Кайбер кеше курка өйрәнергә гарәп хәрефләрен уртасында, башында, ахырында дип әйтәләр инде. Менә шуңа әлхәмдүлилlah җиңел ул гарәп хәрефләре. Хәзер әгәр дә фәтха килсә, ул безнең укыла шә дип. Шә. Ул телнең уртасына чыга. Менә бу шин хәрефе телнең уртасына чыгарга тиеш. Ши кәсра белән килсә, ши дип язсак та була, ши дип язсак та була. Шу дамма белән килгәндә, шу. Шә, ши, шу. Хәзер инде китапны ачып карыйк. 10-нчы биттә килергә тиеш. Мугаллим Мусани китабында 8-нче биттә килә ул. Кибетләрдән кемнең менә бу китап, Абясов китабы юк, кем чыгара алмаган принтердан, мөмкин мәчет кибетләрендә сатыла Ахмад Хади Максуди китабы Мугаллим Мусани. Шул китап буенча да укысагыз була. Алар туры килә күбесе. Күпчелек сүзләр туры килә. Шә, ши, шу. Roş, buş, şer, şako, şem, şek, bişru, şirbu, şeh. Bu h harfi сүзнең уртасында шулай килә ул. Шәһ һава белән әйтәбез. Шәһру. Монда һава дип язып куярга мөмкин. Үзегез өчен һава белән әйтелә менә бу хәреф. Х хәрефе сукун белән килгәндә һава белән әйтеләчәк. Нә бу нун хәрефе. Нәшру. Нәшру. Шу. Шук. Шукру. Шу. Шурбу. Шурбу. Бу мим хәрефе. Ма, ми или му? Ма. Мәшрабе. Мәшрабе. Мәшриб. Мәшриб. Мәш.
мәшриқо. Мәшриқо. Менә бу қаф хәрефе сукун белән килгәндә, ба хәрефе сукун белән килгәндә, менә алар шулай бәрдерелеп укылачаклар. Тибрәндереп. Мәшриқо. Муштәһи. Муштәһир. Муштәһир. Муштәра. Муштәра. Ку. Бу китапта монда күренми. Менә шундый данлы булырга тиеш монда. Өтер куярга кирәк була карандаш белән. Муштәра. Ку. Иштәһә. Иштәһәра. Иштәһәра. Иштәһәрә була алмый. Ра хәрефе ул гел а белән укылачак. Берәр җиргә язып куегыз үзегез өчен. Менә ра хәрефе фатха белән килгәч, ул рә була алмый. Гел бөтен җирдә, Коръән Кәримдә бөтен җирдә ул ра дип укылачак. Иштәһәра. Яштәһиру. Яштәһиру. Иб. Ба хәрефе ул тибрәндереп укыла дидек менә. Ба, каф сукун белән килсә. Ибе. Ра. Ибрань. Нун хәрефе йомшак. Шуңа аны әзрәк йомшаграк әйтәбез. Ибрань. Шәқа. Ибрань. Шәқа. Ибрань шәқа. Ябе. Бә хәрефе сукун белән килде. Аны әзрәк тибрәндереп әйтергә кирәк. Ябе. Ябрань. Ябрань. Ябрань шику. Ябрань шику. Ябрань шику. Бу сүзләрне шакмак дәфтәргә күчереп язырга кирәк була. Һәр сүзне кимендә 2 тапкыр язырга кирәк. Шуның белән дәрес тамам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.